Батыр гәүдәсе ауғанда күз алдына китерем. Бер артлы, затлы егет, жаннар ұша, кешерем. Каһарманнар жаны үлми, оҗмахларда урнаша. Гүя Муса белән Мүҗәй фикерен уртаклаша. Мүҗәй сөйли горурланып, бирешмәдек, нык булдык, булган көчебезне салдык һәм сездән өрнәк алдык. Җәлил җаны рәхмәт әйтте. Хайретдинов Мүҗәйгә, җаннарыбыз горур булсын, җиңәчәкбез бит җәйгә. Йолдыз булып балкыдыгыз азат илнең күгендә, сездән бүген үрнәк ала, балалар да үземдә.